الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى'нің әмірін үтәмәгәч, Allah Teala şeytanğa утны жаханнамны вәгъдә итте. Шайтан Аллаһ Тәгаләнең кеше кыдрәте белән ант итеп, Адәм балаларын адаштырам дип вәгъдә бирде. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Мин синең туры юлыңда утырачакмын һәм аларны чыгарачакмын шул юлдан. Төрле усулларны кулланачакмын. Уң яктан, сул яктан, арттан, алдан киләчәкмен. Һәм аларның күбесе шөкер итмәүчеләр булачак дип. Шайтанның усуллары бик күп кешене адаштырыр өчен. Шуларның берсе ул мөминнең күңеленә, йөрәгенә кайгы салу, борчылу, тынычсызлык. Абу Хурайрадан тапшырыла, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Иннал муъмина", дөреслекдә мөмин, "ла юнди шаятинаху кама юнди ахадукум ба'ираху фис-сафар". Дөреслекдә мөмин аның янына килгән шайтаннарны йончытып бетерә, арытып, хәлсезләндереп калдыра. Сез берәрегез сәфәрдә атын арыткан сыман диде. Ягъни шайтанның вәсвәсәләреннән мөмин арымый, киресенчә шайтан арый. Юллар эзли, юллар таба алмый. Моңар Абдулла ибн Мас'уд мисал китерде һәм әйтте: "Инна шайтан ал-муъмин ялqa шайтан ал-кафир". Дөреслекдә мөмин янында булган карины, шайтаны, кафирның карины белән, шайтаны белән очраша. Һәм мөминнең карины янында булган шайтаны йончыган, арыган, хәлсезләнгән, тузанлы, бик ябык, арык хәлдә була. Һәм шайтанның кафире әйтә: "Мәлек, нәрсә булды синең белән? Вайхак, кайгы сиңа. Кад халакта, халак булдың". Һәм мөминнең шайтаны әйтә: "Ла валлаһи ма асилу ма'аху иля шайин". Бу кеше белән бер максатыма да ирешә алмыйм ди. "Иза та'iма закара исмаллаһ". Ашаса Аллаһ Тәгаләнең исемен искә төшерә. Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорый, бәрәкәтне көтә. "Ва иза шариба закара исмаллаһ". Су эчсә дә шулай, өенә керсә дә шулай. Шайтанның кафире әйтә: "Мин киресенчә ди. Аның ризыгыннан ашыйм, аның суыннан эчәм, һәм аның ятагында йоклыйм". Кафирның шайтаны симәз ди Пәйгамбәр Абдулла ибн Мас'уд. "Сахун
وهذا مهزول مؤمنның шайтаны яншыган арык хәлдә. Бик ябык, юл таба алмый. Мөмин гел Раббысына ялвара. Ничек Яқуб алейхиссаламның мисалында килә. Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Мин кайгымны ва сагышымны Аллаһка шикаят кыламын. Кешеләрдән көтми, иң беренче итеп, кулларын күтәреп, яки намазда булып, Аллаһ Тәгалә белән сөйләшә, бөтен булган кайгыларын, сагышларын аңа әйтә. Һәм Аллаһ Тәгалә җавабын тиз бирә. وأعلم من الله ما لا تعلمون. Пәйгамбәр булып әйтте Яқуб алейхиссалам, һәм мин Аллаһ Тәгаләдән сез белмәгәнне беләбез. Ләкин Аллаһ Тәгалә безгә күп вәгъдәләр бирде. Куръанда күп урында аңлатты, аның ярдәме мөминнәргә якын, кулны күтәрергә, намазга басырга, аннан сорарга, ялварга гына кирәк. Шуңар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дуа кыла иде: "Я Аллаһ Тәгалә, мине кайгылардан, тынычсызлыктан сакла" дип. Менә шулай мөмин шайтаны белән көрәшә, ябыктыра аны, хәлсезләндерә. Шуңар кайгыга бирелмик, кайгы ул шайтанның бер ишеге булып тора. أقول قول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد. شيطان Адам баласына вәсвәсәләре белән килгәндә, аны адаштырырга теләгәндә, мөмин аның вәсвәсәләрен Аллаһ Тәгаләне искә төшерү белән, Аллаһ Тәгаләгә дуа кылу белән, истигъфар белән һәм аңа буйсыну белән кире кага. Шуңар шайтан мөмин янында гел газапта була. Киресенчә, гынахлы кешенең шайтаны гел рәхәтлектә булып тора. Һәм Аллаһ Субханаху ва Тәгалә әйтте дөреслектә: шайтан сезгә дошман, аны дошман итеп алыгыз. Ягъни дошман белән көрәшкән сыман көрәшегез. Шуның белән сез аны хәлсез калдырачаксыз. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين أقم الصلاة.